Үз асылыма килү. Күнем башлана, күз ачудан. 3 yaşımda 2 сум акча премия роль үшін. Мені сәяхәтләр, шетелләр илһамландыра. Игътибар. Гэтсби. Акыл белән куллансаң, социаль челтәр бернинди дә зыян китерә алмый, һәм син аннан хәтта файда ала аласың. Ул яшерен талант. Мин аны беркемгә дә әйтмим. Моторлык сире ул күп йоклау, тәмле ашау һәм күңел тынычлыгы, күңел сәламәтлеге. Инглиз телендә сөйләшергә. Аңлау, кабул итү, ярату, бәхетле булу. Юмартлык. Ким Фил, Джеймс Блейк һәм бик күп Корея җырчылары һәм Америка җырчылары. Мин укыйм Крамер vs. Крамер инглизчә һәм укыйм, тыңлыйм Илчин Сафарли «Я хочу домой». Дөньяга килү. Танышасым килә Леонардо Ди Каприо белән. Күкәй. Күкәй. Хушбуй. Сумочка. Акча. Карточка акчасы. Һәм акча карточкасы. Һәм паспорт кайчак. Хыялланмау, эшләү.